Балдан да татлырак, кояштан да сагыурак дусларыма татлы сәламдәремде җиткерәм. Хәлдәрегез ничек үткәннәрем? Яхшы гына. Бөтәгедә йылышып беттегезме? Ә минем менән сәяхәт кылырга әзерһегезме? Кайда карайым әле, кулдарыгызны юдыгызмы? Юдык. Сәстәрегезне йыйдыгызмы? Аяк кустарыгызны бәйләнегезме? Бәйләнек. Афариндар, әзер икәнһегез. Улайһа дусларым, әйдәгез әле озын озакка һузмаенча тәмле ризыктар яшәгән бавырга гына сәяхәтебезне башлап җибәрәйек. Үскәндәрем, мин һезгә бүген ит киткәс тәмле ризык ашатам. Уның исеме cheesecake. Нимә? Ишеткәнегез бармы? Юк. Ә кем бүген инглиз телен өйрәнә? Мин өйрәнәм. Бармы һезнең аралауындайдар? Бар. Афариндар. Әйтегез әле, cheese инглиз теленнән нимә дигәнде аңлата? Сыр. Сыр, дөрес, ә cake? Пирожный. Пирожный, дөп-дөрес акылларым. Үскәндәрем, тимәк без һезнең менән бүген сырдан пирожный әзерләйбез. Уны әзерләү өчен безгә сак кына он, печенье, 2 йомыртка, шәкәр, май һәм әлбиттә сыр кәрәк буласак. Тик эшкә тотыныр алдыннан әйдәгез әле исебезгә төшерәйек. Без аш бүлмәһендә Саятмыйбыз. бысак менән Уйнабайбыз. һәм кулдарыбызны һәрвакыт Юабыз. Афариндар. Еләкәйдәрем, әйдәгез эшкә тотынабыз. Еләкәйдәрем, эштә нимәнән башлайбыз дип уйлайһығыз? Барыһын да белгегез килә. Шулай булманы. Без бит иң егәрлеләр. Татлыкайдарым, cheesecake әзерләр өчен башта әйдәгез әле уның нигезен эшләйек. Беләһегезме, cheesecake әзерләр өчен камыр әзерләргә кирәк. Әмма без вакытыбызны бушка сарыф итмәйбез һәм әзер печеньены идәбез һәм унан камыр эшләйбез. Бик еңел генә әйтеп, мин һезгә күп тапкыр күрһәткәнем бар. Таза тастамалга без 150 грамм печенье халабыз. Минең осракта был ошындай йондызлар формаһындагы крекер. Был тәмлекәстә әзерләр өчен һез төрле печенье куллана аласыз. Шәкәрле печенье, шулай ук әгәр дә һез һуыннан эшләнгән печенье яратасыз икән, әлбиттә уны ла кулланырга мөмкин. Ошайтып без матур гына итеп, тиз генә печеньены тастамал эсенә салып идәбез. Печенье кытырлап кына тора. Был крекер нык шәкәрле лә түгел, нык майлы ла түгел. Шуңа күрә минең тәмлекәсемә ул бик уңайлы була. Карайм әле. Тагыланыграк итеп идергә кирәк үткәндәрем. Үткәндәрем, без бүген cheesecake-ты мультибешергестә бешерәбез. Уның нимә икән барыгыз да беләһегездер, шулай бит? Әгәр дә инде һезнең пирожныйгызның зур килеп сыгуын теләһәгез, әлбиттә печеньены күбрәк алырга мөмкин. Бына без печеньены идеп үттек. Карайм әле. Карагыз әле татлыкайдарым, ошондай печеньенан 10 эшләнек. Һәйбәт булды. Хәзер без уны һавытка һалабыз. Булды. Татлыкайдарым, бер валсыгында идәнгә төшермәгез, чөнки икмәкте идәнгә төшерү олы гына акчалай бит. Шулай. Бына печеньега хәзер без 80 грамм май һалырга тиешбез. Бына ошондай ак май, ул кибеттәрдә һатыла. Шулай ук өйдә эшләнгән майды ла кулланырга мөмкин. 80 грамм якынса ошолай була. Һалабыз. Һәм май менән печеньены без матур итеп кына бутарга тиешбез. Татлыкайдарым, мин балдактарымды сисеп халып торам. Кулдар һәр вакыттагы сатада. Хәзер инде без камыр эшләйбез.
Татлыкайдарым, печенье менән майдан без камыр эшләргә тиешбез. Улың массасы менә камыр кебек кенә булырга тиеш. Шуңа күрә матур итеп кенә идегез. Әлбәттә теләгегез булса, майды шулай печенье өстенә иретеп халырга да мөмкин. Сак кына утырып торгандан һуң май эрер һәм печеньены тагы да ныграк итеп ебетер. Чизкейк өчен камыр әзерләнек, ә хәзер инде үткәндәрем артабан диләбез. Тагы да нимә эшләргә кирәк дигезме? Игътибарлы карап утырыгыз, барыһын да өйрәтермен. Хәзер безгә зур гына һавыт кирәк булыр. Менә ошындай һавытка мин чизкейкты артабан әзерләйм. Был һавытка мин сыр һалам. Йиләкәйдәрем, чизкейк әзерләр өчен безгә ошындай иретелгән сыр кирәк була. Кибеттәрдә ул һатыла. Менә мин уны тулыгынча һавытка һалам. Якынса 150 грамм, 200 грамм сыр кирәк була. Сыр өстенә мин 2 йомыртка һатам. Һәм тагын бер йомыртка. Йомыртка өстенә мин 100 грамм шәкәр һалам. Сак кына он кирәк булыр. Һәм үткәндәрем безнең тәмлекәсебез тагы да тәмлерәк килеп чыккан өчен, әйдәгез әле сак кына ванилин да кушайык. Бу сактың усында гына. Хәзер инде һавыт исендәге булган әйберләребезне матур итеп кенә болгатырга кирәк. Татлыкайдарым, был эште калак белән генә эшләп булмай. Шуңа күрә без заманса әйбер кулланабыз. Ул да булһа блендер. Әгәр һезнең өегездә блендер булмаһа, миксер кулланырга мөмкин. Әгәр дә инде миксерыгыз да булмаһа, кул белән матур итеп кенә тугырга кирәк булыр. Үткәндәрем блендер менән кулланганда ипле булырга кирәк. Өстегезгә сәсләп куйман һөйләштекме? Афаринда. Йиләкәйдәрем, бына ошындай масса килеп сыгырга тиеш. Коймактыкка кебек, шулай бит? Бер ниндәй дә төйрө калманы. Без уны матур итеп кенә блендер ярдәмендә болгаттык. Хәзер инде без ошо һавыт исенә бая эшләнгән камырды яйып халырга тиешбез. Табаның астын әлбәттә майларга кирәк. Сак кына һөртәбез май. Мин бөтен нәмәне лә кул ярдәмендә эшләргә өйрәнгәнмен. Без барыбыз да беләбез. Һәрбер мультибешергестең үзенең табагы була. Буда минем мультибешергесемнең табагы ошындай. Ул махсус тимердән эшләнелә. Май һөрткәндән һуң без май өстенә әлбәттә камыр һалабыз. Бая әйткәнемсә, печенье сак кына эрегән, юешләнгән. Хәзер инде без матур итеп кенә тезеп һалабыз. Матур итеп кенә, калын гына итеп яйып сыгырга кирәк. Йиләкәйдәрем, бына ошо итеп без камырды табаның астына яйдык. Әйткәндәй, кәрзин итәргә кирәк. Нисек кәрзин тегезме? Бuna ситтәренә сак кына камырды сыгарга кирәк. Ә хәзер инде без ипләп кенә сыр куябыз.
Хәзер без табаны мультибешергесенә куябыз. Еләкәйләрем, һезнең өегездәге мультибешергестә мотлак тәмлекәстәр өсөн дигән программа булырга тиеш. Так. Ипләп кенә сайпылдырмай гына без табаны утыртабыз. Капкасын ябабыз, тоткандырабыз. Меню ярдәмендә хайлайбыз. Һәм стартка басабыз. Үткәндәрем, 45 минут көтәргә кирәк булыр. Беләһегезме, был тәмлекәсте шулай ук ябай мейестә пешерергә була. Ябай мейестә аны 45 минут тотырга кирәк булыр. Әлегә әйдәгез әле, вакытыбызны бушка сарыф итмәйек һәм чизкейк белән якынданрак танышып китәйек. Тарихка күз һалһаң, чизкейкты тәүдә борынгы Грециялә ашагандар. Был тәмлекәс менән олимпиадада катнашкан спортчыларны һайлагандар. Шулай ук туйга килгән кунаклар алдына ла хөрмәт күрһәтеп чизкейк куйгандар. Әлбәттә, ул вакытта чизкейк икенчеләй аталгандыр. Был текә исемен иһә ул Англиялы алган. Әйткәндәй, Бөек Британияла был тәмлекәстең 300дән ашу төре бар. Рәсәйдә лә чизкейкты яратып ашыйлар, әмма бездә уны сырдан гына түгел, иремсектән дә эшләйләр. Үткәндәрем, карагыз әле, безнең чизкейк әзер. Әйдәгез әле уны ашап та карайык. Бик тәмле килеп сыккан. Ул әле бешекәй. Шуңа күрә ипләп кенә аны телергә кирәк. Әлбәттә, һавыганын да көтеп тора аласыз. Әмма мин шул тиклем түземһезмен, тизрәк ашап карарга килә. Егәрлеләрем бигрәк тәмле. Телеңдә йотарлык килеп сыккан. Әлбәттә, һавыганын көтәргә кирәк. Чөнки ул авызды сак кына бешереп ала. Үткәндәрем, бүгенгә безнең сәяхәтебез ала гына якынлашты. Сер итеп кенә әйтәм, был чизкейк тагы да тәмлерәк булһын өчен өстенә төрле йемеш-җиләкләр һала аласыз. Татлы кайдарым, хушлашыр алдыннан әйдәгез әле итебезгә төшерәйек. Без аш бүлмәһендә басак менән һәм кулдарыбызны һәр вакыт афариндар. Татлы кайдарым, киләһе очрашкандарга тиклем һау булып торыгыз.